Соңғы вакытта зәйдә грипп һәм кискен респиратор вируслы инфекция белән авыручылар саны артты. Хәзер медицина хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр дә шактый. Йогышлы авырулар бүлегендә ятучылар да күбәеп тора ди табиблар. Араларында грипп һәм дуңгыз гриппы белән авыручылар да бар. И в основном госпитализируются те люди, которые не вакцинированы. Поступает с высокой температурой 39-40 в течение 2-3 дней, кашель, недомогание, ломота в теле, головные боли, боль в глазах, в суставах. Хәзерге көндә йогышлы авырулар бүлегендә 19 кеше дәвалана, шуларның 5-се авырлы хатын-кыз, күбесе гриппка каршы вакцина ясатмаган. Ирина Тугашова да югары тән температурасы белән туачак сабыйна зыян килмәсен өчен тизрәк дәваханәгә мөрәҗәгать иткән. Субботадан температура төшмәде, воскресенье женский консультациядан медсестра әйтте, бар больницага, шуңа больницага килдем дә уже ятқызып куйдылар. Дуңгыз гриппының да беренче билгеләре гадәти гриппныкына охшаш. Температура күтәрелә, йөткертә, борын тыгыла, тамак, бик нык баш авырта, буыннар сызлый, күзләр эренли. Йогышлы авырудан саклануның иң нәтиҗәле чарасы вакытында гриппка каршы вакцина ясату ди табиблар. Призываю всех прививаться. Самая эффективная профилактика – это прививка. 80% эффективности. Если вот брать из 100 привитых, то 20 могут заболеть из 100. Легкой степени только болеют, осложнений не дают. Табиблар кеше күп булган урында бик йөрмәскә, гигиена таләпләрен үтәргә һәм битлек кияргә киңәш итә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.